Рәшит Мустафины электән үк гармунчылар патшасы дип йөрткәннәр. Чөнки ул кечкенә гармунны да, зур баянны да җиңел генә буйсындырып, тамашачының күңелен беренче нотадан ук яулый алган шәхес. Шул ук вакытта зур ансамбль коллективының музыкаль яңгырашы өчен җаваплы кеше иде. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Айрат Хәмитов гаиләсе өчен бу аеруча зур югалту. Аның тормыш иптәше Ләйсән Рәшит Мустафиның кызы. Ул данлыклы баянчы һәм инде минем өчен ярата торган әти, бабай һәм инде талантлы музыкант. Шуңа күрә минем әйтәсемгә рәхмәт барсызда өчен. Бүген хушлашуга килгән һәр кеше Рәшит Мустафины туганы кебек якын күрүчеләр. Ярты гасырдан артык дәвам иткән дуслыкның нәтиҗәсе иҗатта да чагылыш тапкан. Усал дусларымның берсе иде. Яхшы усал җегет иде Рәшит. Меңа сәнгать буенча, әмма эшебез уртак булды. 55 ел бергә җыр һәм бию ансамбльдә эшләттек саңа. Рәшит белән бүтән теге кичерешләрне биреп, рәхәтләнеп җырлаттадыр ул. Әмма Рәшит Мустафины җырчылардан бигрәк биючеләр яратты. Чөнки һәрбер хәрәкәтнең нечкәлеген тоеп уйный белүче баянчылар бик аз диләр. Әле ул татарча гына түгел, төрле милләт халыкларының биюләрен бик белә иде һәм аны бик оста башкара иде. Чын милли музыкант. Гармунчылар патшасы китте, әмма калдырган мирасы халык күңелендә мәңге яшәячәк. Рәшит Мустафины әнисенең туган ягы Балтач районы Сосна авылында җирләделәр. Лейтенант Фулина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.